Республикабызда М7 федераль трассасында 1014 һәм 1017 километрларда транспорт шешілішлері бойынша хәрәкәт очылды. Әлеге шарада шулай ук Рөстәм Миннеханов катнашты. Мәскәү, Түбән, Новгород, Қозан, Уфа шәһәрләрен таштырган трассаның сул яктан әйләнешле участогы Алабуганы уратып узарга мөмкинлек бирә. Ул юлда иминлекне дә тәэмин итә. Алабуга айрым икътисади зонасына илтүче юлдан көн сайын 25 меңгә кадәр машина үтә. Юл төзүчеләр 4 чакрымга якын участокны үзгәртеп корган. Биредә су үткәргеч торбалар сузып, су агызгычлары ясаганнар. Юл кырыйларын асфальт бетон белән ныгытканнар. Моңа кадәр Зур Качка һәм Олы Тарловка авылларында яшәүчеләр М7 трассасына тоткарлыксыз чыга алмаган. Хәзер участокта 100дән артык юл билгесе ясалган. 6 чакрым ярым озынлыкта тимер коймалар тотылган. Тракпунктлар белән янәшәдә 4 автобус тукталышы урнаштырылган. Җәяүләр өчен юллар төзелгән. Электр линияләре, светофорлар урнаштырылган. Благодаря федеральной адресной программе, благодаря поддержке Министерства транспорта Российской Федерации, ну и, конечно, Росавтодор, Волговятское управление. Значит, эта проблема решена досрочно. Я хотел бы поблагодарить проектировщиков, строителей за реализацию этого проекта. Автомобиль юлының әлеге тиздереші участогында транспорт шешілішлерін түзу кереклігі турында қарар бірнеше ел элек кабул ителгән иде. Объектта эшләр 2019 елның июлендә башланган һәм графиктан берничә айга алдан тәмамланган. Әлеге объект магистраль транспорт инфраструктурасын заманчалаштыру һәм киңәйтүнең 2024 елга кадәр комплекслы планына кертелде. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.